Районда өлкәннәр көнлеген елдагыча зурлап, масса күләм чаралар белән билгеләп үтү планлаштырылган иде. Коронавирус пандемиясының белгечләр фаразлаган икенче дулкыны күтәрелү сәбәпле чаралар планына үзгәрешләр кертелүе билгеле булды. Булар хакында телефон элемтәсе аша район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов сөйли. Зур очрашулардан без быел баш тартырга булдык. Башка елларда без инде оешмасы беткән, читтән кайткан өлкәннәрне, пенсионерларны район культура йортына чакырып, кунак итәйдек. Мәдәни чаралар уздыра идек. Быел да бу чараны уздырырга уйласак та, ләкин менә шул вакыйт уздырмаска безгә мәҗбүр итә, без bundan баш тарттык. Һәм без башка елларда гысманов быелда ишек алды бәйрәмнәрендә уздырырга планлаштырган идек. Шулай ук шушы чир таралу сәбәпле быелда бу чараны уздырудан тукталып торабыз. Өлкәннәр көнлегендә үткәреләчәк масса күләм чаралардан баш тарту беренче чиратта өлкәннәрнең сәламәтлеге турында кайгырту йөзеннән эшләнә. Ә менә 3 октябрь шимбә көненә билгеләнгән ярминкә ачык һавада булганлыктан узачак. Анда нигездә авыл хуҗалыгы продуктлары тәкъдим ителәчәк. Ярминкәгә инде мөмкин кадәр кире алган кадәр өлкәннәрнең килүен сорыйм. Әмма ләкин анда тиешле саклану чаралары булырга тиеш. Маска һәм перчаткалар киеп килергә кирәк. Бер-беребез белән кочаклашып, күрешмәскә, ара дистанция сакларга кирәк. Без үзебезнең сәламәтлек сакларга тиеш. Көнлек дәвамында җәмәгать мунчасында бушлай, чәч тарашханәләрдә ташламалы бәяләрдән хезмәт күрсәтү планлаштырыла. Барлык оешмаларда да өлкәннәрне котлау, хөрмәтләү уздырылырга тиеш. Билгеле, бүгенге вазгыятьтән чыгып, һәр коллектив аның форматын үзе сайлый. Шунысын да онытмыйк. Өлкән буын вәкилләре 10 көнлек чорында гына түгел, балалары, якыннары һәм хезмәттәшләре тарафыннан даими игътибар һәм кайгырту тоеп яшәргә тиеш. Бүгенге пандемия шартларында бу аеруча мөһим. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.